Юк, менә сиңа. Ул искиткеч. Тони, утыр әле. Безгә син кирәк. Яңа кан. Ә без иске тегермәннәр. Минем синең өчен берни дә юк кеп. Координаталарда, кинаяләрдә, стратегиядә, уйларым да юк. Буш. Каптырма. Бер нәрсәдә ышаныч та юк. Менә моны ал. Аны тапсагыз, моны ки. Ләкин син каш. Тони, мин тәртиптә. Мин Брюс аңа тынычландырыш бирде. Ул көне буе йоклыйчак. Аның турында кайгыртыгыз. Мин аңа Ксариан эликсирын алып кайтам. Кая китәсең? Танысны үтерергә. Көт. Без гадәттә бергәләп эшлибез. Ләкин хәзер без рухсызланган. Аңлыйбыз, галәм синең як. Әмма бу безнең дә көрәш. Ул кайда икәнен беләсеңме? Белә алганнарны беләм. Борчылмагыз. Таныс кайда икәнен әйтә алам. Таныс мине камилләштереп күп вакыт сарыф итте. Ул чакларда бөек нияте турында сөйли иде. Хәтта сүтелгәч тә мин аңа ярарга теләдем. Аның нияте тәмамлангач, кая барачаксың дип сорагач, аның бер җавабы бар иде. Бакчаларга. Ничек сөйкемле. Танысның лаеклы ял нияте булган. Хәзер ул кайда? Таныс бармаклары белән читкәч, җир галәм күләмендә гаять зур көч чыгу үзәге булды. Беркемнең дә мондый нәрсәне күргәне булмаган иде. Ләкин 2 көнлек менә бу планетада. Таныс шунда. Ул тагын ташларны кулланган. Эй. Безгә кешеләр җитми. Аңлыйсызмы? Ташлар әле анда, шуңа Тартып алабыз да, һәммәсен кире кайтару өчен кулланырбыз. шулай җиңелме? Әйе. Менә шулай җиңел. Хәтта кичкенә генә өмет булса да, монда булмаганнар өчен без моны эшләп карарга тиеш. Әгәр моны эшләп, бу моңарчыдан яхшырак тәмамланачагын каян беләбез? Чөнки хәзер мин сезнең белән. Эй, яңа кыз. Бу бүлмәдә булган һәркем батырлар тормышын алып бара. Ә син моңарчы кайда идең? Галәмдә башка планеталар күп. Һәм кызганычка күрә аларда сез юк. Ул миңа ошый. Бу кабахәтне тутарга кирәк. Үч алучылар. Уен ахыры.